Хайырлы күн, хөрмәтле милләттәшләр, эфирдә шишмә тапшыруы һәм сезнең белән бергә тапшыруның мөхәррире һәм алып баручысы Рәмилә Сафина. Ульяновскида 2 елга бер тапкыр узатырган татар хатын-кызлар форумының быйылгысы гаиләдә ир һәм хатын-кыз мөнәсәбәте, балаларга милли тәрбия бирү дигән темасында узды. Әлеге чарага төбәгебезнең район авылларыннан гына түгел, әшит өлкә республикалардан да делегатлар бар иде. Форумга килгән гүзәл затларыбыз бердәм фикердә булып, заманада әхлак, катнаш никахлар һәм гаиләдә милли тәрбия дигән сорауларга җаваплар эзләделәр. Әлеге теманы Рәмис Сафин дәвам итә. Сембердә инде матур традицияга керде. 2 елга бер тапкыр өлкәнең иҗтимагый тормышында актив катнашучы хатын-кызлар, мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләре татар мәдәният үзәгенә җыела. Узганнарыннан аермалы буларак, быелгы форума байтакына эшмәкәр ханымнар да килгән. Бүгенге җыенга Самар, Пензел кәләренең дә Аккафак оешмасы җитәкчеләре чакырыла. Чөнки бу ханымнар илебезнең нинди генә төбәгендә яшәсәләр дә, аларны бер үк проблемалар борчый шул. Проблема смешанных браков. Шуларга күрә без инде тоже яшьләр таныштыру клубын ачкыбыз килә. Шундый ук кичке уеннар кызгайту, яшьләргә татарча дискотекалар уздыру, шуларны да инде мурадыбызда телебез шуны уздырырга. Миңа инде мөрәҗәгать итәләр, яшьләрне татарларны таныштырырга бергә. Вот, шуның буенча без инде берничә чараларда уздырдык. Әлегез танышы гәле, без татарлар битәле дигән шулай инде. Бафода татар кафесына җыелып, мәҗлес кебек уздырып, таныштырып яшьләрне. Сертугел, бүген шәһәрләребез урамнарында татар хатын-кызлары нинди генә кием киеп йөрмиләр. Әбиләребез бәйләп йөргән ак яулык, шигүле калфакларын онытып, монастырдан чыккан кара киемле монашкалар сыман йөрүчеләр дә юк түгел. Шуңа күрә файда бүгенге заман татар хатын-кызының милли киемен күрсәтеп, яулык бәйләү буенча остаханәләр дә, калфаклар сату нукталары да эшләде. Күрәсез бит, нинди генә киемләрдә йөрмиләр, ләкин безнең үзебезнең мусылманның татары икәнен белмибез дә. Хәтта бик куркыныч кыяфәтләргә кереп йөри башлыйбыз. Менә шуңа күрә без хәзер беләсезме ничек итеп менә шул үзебезнең өйрәтү дәресләрен ни өчен үткәрәбез? Һәрбер барган җирдә без калфаклар тегәргә өйрәтәбез. Һәр җирдә изүләрне күрсәтәбез менә шулай тегәргә дип. Һәрбер җирдә үзебезнең татар халык ашларын пешерергә өйрәтәбез. Кая барсак та без менә бу әйберләр безнең һәрбер җирлектә була. Бүгенге шәһәрдә яшәүче әби-әниләрне катнаш никахларының артуы да нык бер шәй. Татар яшьләренә үзара аралашыр һәм танышыр өчен мөмкинлекләр чикләнгән. Безнең яшьләребез үз милләт кешеләренә күбрәк инде игътибар бирсәләр иде. Балаларыбызны үзебезнең телебезне саклап калу ягында ата-аналар, әби-бабайлар менә шулай эшләсәк иде. Катнаш гаиләләр бигрәк тә күбәеп китте. Аңлату эшләре мәктәптән дә гаиләдән дә әзрәк баралар. Һәм бала үсмерчәләрдән килеп җиткән очракта да әле үзенең татар гаиләсе коруында зур әһәмиятле роль уйнавын аңлап бетермәскә мөмкин. Шуңа күрә тәрбия эше мәйданының бик балачактан китә башларга кирәк. Өлкә районнарыннан килеп форум трибунасыннан чыгыш ясаган ханымнар да бу проблемаларны һәрберсе дә диярлек күтәреп чыкты. Бөтен Россия Аккафак татар хатын-кызлар иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова шәһәрләрдә генә түгел, авылларда да хатын-кызларны берләштереп, иҗтимагый җәмгыятьләр төзергә чакырды. Мәләкәс районы Мөсей авылында мондый клуб инде 10 елга якын эшләп килә икән. Кичләрен бергәләп утырып, җырлар җырлап, хафаклар чигеп, алъяпкычлар куялыклар чигеп утыру бик рәхәт. Һәм инде без бергә җырлыйбыз да, сәхнәдә дә чыгышлар ясыйбыз. Чардаклы районында исә Ак Калфак әле яңа гына ишкан. Беренче эшләре дә бар. Иң беренче без бардык Шәкли булгар җиренә. Анда музейларны карадык, изге урыннарны дә таныштык. Казаннан килгән кадерле кунак, берничә китап авторы Сәйдә ханым Аппакова сембер хатын-кызларына тәрбия дәресләре биреп, гаиләдә хатын-кызны артист булырга чакырды. Артист булу авырырак, буын дистәлешенә менеп, сәкестенә менеп, җырлау бию түгел, 100% үзеңнең вак-төяк эшеңнең 50% иреңә бүлеп бирә белә торган сценарийны төзү. Кайнатам әйтер иде балам, әгәр син шушылай эшләсәң, синең сәламәтлегең 10 елга гына түзән. Аннан соң хатын-кыз авыру була. Ограниченный организмда сәламәтлек дип әйтер иде. Хәйлә белән, артисты белән башыңны миеңне эшләтеп, үзең аш пешерәсең икән бәрәңгеңне иреңә эшесен. Бәрәңгеңне әршетәсең килмәсә, журнал тоттыр, китап тоттыр, хатын-кызның китап-журнал укып утырга вакыты юк.
кышкырып оқысын әсен бәрәңгілі әрші. Мені шылай етіп, ерлеріне өз жаныңда тұта білерді. Шунсы иғтибарға лайық, бүгінгі мәжілісте башқарылған іштерге қисап тұтынадылар. Әкерісінше, еллар бойы көңілерінде ерген проблемларға көбірек тоқталдылар. Шарада татар милли хәрәкәтінде актив қатнашып, мәғрифетте һәм мәдәниетте оғышларға ерішкен ханымларға Татарстанның һәм Ульян сілкәсінің бүлекләрі де тапшырылды. Әхәзір әйдәгіз әлі біргеліп, 10 йыллық тарихы болған Аққалфак Хатын-Кызлар ұйышмасының сыңғы йыллардағы ішенлігі хақында видеофильм қарап ұзык. Бүтін дүния татар конгресі қоршында Аққалфак татар хатын-қызлар ұйышмасы барлыққа келгеннен соң Ульян сілкәсінің татар милли мәдени автономиясы да түбекте ғұмыр етуші татар хатын-қызларын іштимағи ішшенлікке, милли хәрәкетке тарту, оларының активлығын арттыру һәм жәмиғәттегі ролін көтеру мақсатынан Аққалфакның жерлі бөлігін ашу турында қарар қабыл етті. Яңа ғына барлыққа келген ұйышма өзінің бірінші адымларынан оқ, татар хатын-қызларын милли хәрәкетке тарту, ғайлы һәм дин тармағы бойынша да түплі іш башлап жіберді. Дүрес баштағы йылларда Аққалфаққа үлкен яштагылар яңа ғына лайықлы ялға шыққан ханымлар ерейді. Оларын да шетке жібермеше, йыллар бойы атеистик тәрбие алған ханымларының көңілдерінде милли рух ояту, іштимағи ішке тарту һәм оларға дини білім бұйыру мақсатынан жерлі автономия белән Аққалфақ бергәләшеп, Құран сырларын түшіндіру, ислам дине йолаларын үйрәтү һәм ғәрәп графикасында оқырға язуға үйрәнү бойынша 3 йыллык курслар ашып жибәрделәр. Бір йыл ішіндә әлеге курсларның татарлар арасында абыройы шул қадар үсті ки, икенче йылда анда оқырға Ульянскида яшәүчеләр генә түгел, ә якын тирә авыл районнарыннан да килә башладылар. Алар арасында хәзер 7 яшьтән алып 75 яшькә кадәрле булган милләттәшләребез бар. Якшәмбе мәктәбе шәкертләре арасында хәзер һәр курс сайын 1-2 егет тә бар. Узган вакыт ішіндә әлеге курсларны 175-тән артык кеше тәмамлап, таныклык алып чыкты. Моннан 2 ел элек курс мөгаллимләре һәм шәкертләре белән өлкә губернаторы Сергей Морозов та очрашты. Бик күп әниләр үтенче буенча Аққалфак оешмасында тагын 2 иҗтимагый җәмгыять, Таншы клубы һәм әниләр мәктәбе барлыкка килде. Өлкәнең татар мәдәният үзәгендә аларны тәкъдир итү кичәсе булып узды. Анда кичкенә кызларны йорт эшләре белән таныштыру, тимә тагу һәм токмаш кисү кебек ашсу осталыгына өйрәтү пешмагы да эшләде. Янәшәдә генә малайларны сыерчы кыясы ясау серләре, кодак кагу, такта кисү кебек эшләр белән таныштырдылар. Өлкәдә татар хатын-кызларын берләштерү, аларны иҗтимагый эшчәнлеккә күбрәк җәлеп итү һәм татар гаиләсендәге гореф-гадәтләрне яшьләргә җиткерү максатыннан җирле автономия моннан 5 ел элек беренче тапкыр өлкә татар хатын-кызлары форумын уздыра башлады. Аның ишендә татарлар яши торган авыл районнарыннан 200-дән артык делегат катнашты. Бердә укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре, дин белгечләре, татар гаиләсе һәм аның гасырлар буена сакланып килгән гореф-гадәтләре, ир белән хатын, бала белән ата-ана мөнәсәбәте хакында фикер алыштылар. 2014 елда хатын-кызларның икенче форумында Өлкә Аққалфак оешмасына рәис итеп Новоульян шәһәрендә укытучы, оста оештыручы Кәримә Алиуллина сайланды. Аның белән Аққалфакка яңа кешеләр, яшьләр килде. Алар арасында пенсия яшендәге өлкән апалар гына түгел, ә башлыча яш һәм урта буын вәкилләре бар. Бүген аларның төп бурычы Аққалфакның районнарда һәм авылларда җирле бүлекчәләрен оештыру. 2 ел ішінде әлкенің һәм шәһәрнең 17 районында Аққалфакның жерле ұйышмалары болдырылды. Районнарда яңа рәйістеріні сайлағаннан соң аларға символик рәвештә күшме Аққалфак кидерілі. Ұйышманың ішін татарлар яши торган ауыл райондардағы тағын да кеңірек жәйілдіру, көбірек хатын-қызларын өз сапларына тарту мақсатынан һәр төрле кеше очрашулар ұйыштырыла. Иң элек шәһәр һәм район татар автономиясы район башлыклары белән очрашып, һәр җирлектә бу ұйышманың бүлекчәләрен булдыру турында килешенә. Шулай ук укытучыларга, китапханәчеләргә, мәдәният хезмәткәрләренә ұйышма турында тулы мәгълүмәт бирелә. Ел дәвамында район һәм ауыл мәдәният йортларында хатын-кызлар белән очрашулар уздырып, Аққалфакның советларын ұйыштыру, яңа җитәкчеләр сайлау эше алып барыла. Шардаклы районда булып узган түгәрәк өстәлдә сүз гаиләдә бала тәрбияләү, татар телендә аралашу, мәктәпләрдә ана телен укыту хакындагы мөһим мәсьәләләр белән бергә катнаш гаиләләр, авылларда эш кешелек кебек шетерекле темаларга да җитди сөйләшү булды. Бу шараны оештыручы актив җәмәгать эшлеклесе Найла ханым Патиева татар хатын-кызлары хәрәкәте тарихы турында сөйләп, Сембикә журналының сакланып калган уникаль саннары белән дә таныштырды.
Барыш районы Зиебашы ауылы китапханасында шушы ауылда туып үскен бірінші татар хатын-қыз журналисты Зөһрә Акшурина Гаспринская есімі берілу де милли тұрмышыбызда зор оқиға болды. Бұл тантанада Қырымнан Зөһрә ханымның анығының анығы Гүлнара ханым да қатнашты. Шушы тантаналардан соң милли хәрәкәт активистлары танылған ғалиме, тарих фәннәр кандидаты Альта Махмутова белән қызықлы һәм мауықтырғыш очрашу уздырдылар. 2 сәгатьтән артық барған очрашуда сүз татар милли хәрәкәтендә хатын-қызларның роле хакында барды. Райондардагы акалфак оешмалары да урыннарда файдалы һәм мауықтырғыш эш алып баралар. Өлкәнең 96% татарлар яши торган Иске Кулатка районында җирле автономия белән берлектә беренче тапкыр авыл кызы конкурсы уздырдылар. Анда катнашып призлы урын алган Лилия Кәримова Казанда үткән Бөтенроссия бәйгесендә беренче урынны алды. Агымдагы елда өлкәнең авыл районнарыннан акалфакның җирле оешма җитәкчеләре, мәдәният хезмәткәрләре белән берлектә беренче тапкыр калфак шигү буенча осталык мәктәбендә катнаштылар. Татар мәдәният үзәге хезмәткәрләре монда катнашучыларга татар хатын-кызларының әлеге баш киемен, тегү һәм шигү серләре белән дә таныштырып, аның килеп чыгу тарихын да сөйләделәр. Мондый истаханәләр ел дәвамында тагын берничә авыл районында үтте. Әлеге оешмага йөрүчеләр кызыклы сәяхәтләрдә булалар. Илебезнең төрле-төрле шәһәрләрендә булып, андагы татар хатын-кызлары белән очрашулар оештыралар. Жеребе ортаклашалар. Күптән түгел генә алар Казанда булып бөтен дөнья татар конгрессы һәм Аккалфак оешмасы җитәкчеләре белән очраштылар. Көндез Аккалфаклылар Казанның тарихи урыннары белән таныштылар, кичен исә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында данлыклы зәңгәр шәл спектаклен карадылар. Ульянс татар мәдәният үзәге белән берлектә Шигүле яулыгым, яшьлек бүләгем дигән Шигүле кул яулыклар күргәзмәсен оештырулары да уңышлы проектларның берсе булды. Күргәзмәгә 60-тан артык эш куелып, аларның бай тагымыннан 50-60 ел элек шигелгән яулыклар иде. Акалфакның Тимер юл районы җитәкчесе Җәмилә Мифтахова бүгенге тормышта ялгызлык, инвалид яшьләрнең үзара мөнәсәбәте һәм аларны борчыган проблемаларны күтәргән Туфан Миңнуллинның Эзләдем бәгърем сине спектаклен сәхнәгә куюы да шәһәрнең мәдәни тормышында зур вакыйга булды. Гүммән татар егет-кызларының бер-берсе белән аралашуы һәм гаилә кыру өчен мөмкинлекләр тудыру максатыннан яңа гына оешкан Бәхет клубы җитәкчесе Алсу Низаметдинова зур һәм эзлекле эш алып бара. Мәдәният үзәгендә төрле яшьтәге ялгыз егет-кызлар өчен очрашу кичәләре уза. Бүген клуб картотекасында 50-дән артык кеше теркәлгән. Кызларын бакчаларда мул уңыш җыеп алынгач, татар мәдәният үзәгендә халкыбызның онытыла башлаган сөмбелә бәйрәме уздыру да матур бер традициягә кереп бара. Монда төп максат балаларга татарның борынгы бәйрәм йолаларын күрсәтү. Абыларның күңелендә милли гореф-гадәтләргә хөрмәт һәм ихтирам тәрбияләү. Татар мәдәният үзәгендә беренче тапкыр уздырылган Минем ягымлы әбием конкурсы да сөмбирләрдә зур кызыксыну уятты. Анда өлкәбезнең 50-55 яшьлек ханымнары 8 төрле номинациядә көч сынашты. Шунсы игътибарга лаек әлеге бәйгедә әби дәвәниләрнең гаиләләре һәм оныклары да бик теләп катнашты. Ярыш алдыннан безнең гаилә альбомы гаиләнең тарихы дип аталган гаилә альбомнары конкурсы һәм мәктәп балалары арасындагы Минем әбием иншалар бәйгесе дә тамашачыларны битараф калдырмаганнардыр. Бүтән Россия Калфак оешмасы Казанда татар халык ашлары пешерү буенча беренче тапкыр мастер-класслар оештырган иде. Ульянскидан анда катнашкан Наиля ханым Ибатулова Казаннан кайтуга шәһәр ресторанларының берсендә үзе дә чәк-чәк һәм гүбәдия пешерү буенча осталык дәресләре бирде. Анда өлкә үзәгенә якын районнардан 20-дән артык аш-су остасы һәм кафе-ресторан җитәкчеләре катнашты. Мондый стаханәләрнең алдагыларын Аккалфакның актив агзасы Игонәше Рима Сафиулова уздырды. Ул оештырган осталык мәктәбендә Лейлә Хуҗиева татар халкының көзен казүрдәк өмәләрендә пешерелә торган ит ризыклары әзерләү серләре белән уртаклашты. Россия төбәкләре арасында иң беренчеләрдән булып оешкан Ульянск өлкә татар хатын-кызларының Аккалфак җәмгыятенә күптән түгел 10 ел тулды. Шул уңайдан шәһәрнең татар мәдәният үзәгендә өлкә районнарыннан һәм тирә-күрше төбәкләрдән килгән күп санлы кунаклар катнашында зур бәйрәм тантанасы гөрләп узды. Ни кызган Шығырым толы тамаша залында бүтін дүния татар конгресінан һәм бүтін Россия Аккалфагыннан бір генә вәкилдә күренмәде. 10 елдан артык тарихы булган Сембер Аккалфагының уңышлы эш тәҗрибәсен өйрәнергә хәзер тирә-күрше республика өлкәләрдән генә түгел, Мәскәү, Санкт-Петербург, Самара, Саранск, Төмән шәһәрләреннән, хәтта Сахалиннан кадәр киләләр. Уңай тәҗрибә уртаклашу һәм үзара аралашу, хезмәттәшлек итү юнәлешендә эшләп, сембирлеләр башка төбәк оешмалары белән дә кызыклы очрашулар уздыралар. Алга таба да Ульянск Аккалфагы илебезнең төрле төбәкләрендә эшләүче татар хатын-кызлары белән элемтәләр урнаштыру һәм аларның уңай тәҗрибәсен өйрәнү буенча да эзләп Әкле эш алып барачак.
Узган ғасырның 90-шы иларында ол ветеринария техникумын темамлы хам Рязан әлкесіне әшке кете. Косим шәкәрінде 6 ил ішлегеннен сың, бәхетіні бары тек туған тібәктегіне тауып болашағын оңлап, еш егет Николаев районы зур ширекле ауылына қойтып, өз ішін башлап жібере. Хам бірінші табышларына ол мәктепке, мәшетке ердем ите башлай. Сөзіміз ісім бір әлкесінің танылған иғынашылары, акшуринар традициясын дәвам етуші ішмәкер Өмер Айбулатов турында бара. Әлігі теманы Рәмес Сафин дәвам ете. Шыннан да ширекле ауылы әлігіліктен өзінің зорлығы білен ғына түгіл, әнда ешеуші кішілерінің тырышып, ішлеп, мол һәм бай тұрмышта ешеулері білен де дан тұта. Мұндағы һәр іш ғайләнің ікісі ішмәкерлік білен шұғылені. 3000 кіші ешеуші ауылда ел сайын 50-ден артық бала дүнияға келе. Бүгін 1-ші сентябрьге ауылда 51 лан шұғыла керді 1-ші класқа. Нешік перспектива болмасын, 3000 населене, 3000 кіші тұрған мақытта. Мен думаю, анакы бар, анакы перспектива тағы қазір Аллах құрса, тегі ел әдаланна, көбейе бара. Өмер өзі бірнеше ел Рязан яқларында үшіліп қайтқаннан сын, туған ауылында жерлік алхуз таралғаш, хужасыз қолған жерлеріні алып өз ішін башлап жебері. Еллар ұзғаш, ол достары білен кеңешеше де, дирек көршедегі татар ауылары жерлерінде арендыға ала. Бүгін аның ғымуми мәйдәні 3000 гектар болған шешілік жерлері бар. Еллар бойы ташланды хәлде ятқан склад, амбарларыны, һәм андағы техниканы ремонтлап, ауыл кішілерін іш білен тәмин ете. Біз бәрелген еді бірне үйге де, ватиха-тихағына Бастанайты барабыз, жие барабыз шекелле. Аллаға шүкір. Баштағы елларда ол бір текле иген игу біленгіне шығырленсе, саңғы уақытта өсімлік майы алар үшін күн бағышта өстіре башлай. Бұл ғысы ел бек таудашын ел, бек яқшы ел, мәхәббәтлі ел, бұл бек та пайдалы ел. Но, неше әткенде, біздеке азем ойлар еді. Теге елі біздеке чықмыншы қалған еді. Не еді, яңғырлар юг еді. Да, қазіргі уақытта біздеке айбағар, яравойлар чешкен, яравойлар яқшы бере, яравойлар бек яқшы бере. Азимойлар берді 20-25 центнерге алдық қазір. Азимойныкі жылайды. Яравойлар Аллах құрса, должен яқшы болырға Аллах нәсібесе. Ишмекерліктен кірген табышны Өмер Айбулатов бірінші күннен үк яңа техника алу, искан барларын түзету білен бірге мешітлер салу, оларыны тұту, ауыл мектебіне ердем ету үшін тұта башлай. Район үзегіндегі һәм ауылдағы яңа мешіт түзуде де Өмер біріншілерден болып башлап ерушілерінің бірсі, Николаевкадағы мешітіне тұту шығымларын да башлыша ол көтере. 11 балалы ғойледе өскен егіт мол тұрмышының бар тек қызмет ашағына келгенін сабый шақтан ұқ біле. Бізні шылай тәрбиеледілер, ерте ұяталар еді беште аттан. Тірлік бір йорт еді. Өрілетіне ашатты, бетіріп, арчеп, бітіріп, йортларды себіріп, шындағына керейді үйе ашарды. Аннан әт, ашы едік тәу күші, біз алар кетейді ішке, мен кетейді, біз кетейді ішкі ұйды. Әбі ел язын Өмер Ульянс татар мәдәният үзәгінің сәңғәт музейіна да зур бөлек ішләді. Ол 19-шы ғасырының танылған фабрикантлары Акшуриннар ғойләсіннен қалған, Германия дәшіленген пианинын тапшырды. Өмернің бітін ішлерінде де бірінші кеңершісі қатыны Рауиле болса, ердемшісі есе тіпшік ұлы Усман бола. Сыр түгіл, армиядан қалдыру мүмкінлігі болса да, Өмер Усманны армия сапларында қызмет етерге жібере. Тұрмыш нешік барғанын, ота ананың туған яқының қадырын біліп қайтыр үшін егітлерге армия керек де әті кіші. Әтеймеке строги, әтте әз дәсті әшлерге, әтеймеке справедливы, бігерші кеші, всем помогай, Әмен 32 ел енді бат тұрмышығызға, Әлхамда бір ләшікі бекшейбіз, бір-бірімізді чыдады кенге. Ол мені, мен аны, ол шыла енді. Бүгінгі сүкініме риза құдай тәлеме, мен риза Аллах құрса. Шылай таған енді бат көттәр өзәлі, малайын орналарға Аллах құрса. Қойшандыр ош бөлмесіндегі кішкінегіні істел янына отырушы ғойлы қазір зор түгерек істел артына жиылыша. Екі қызлары Гүзел білен Фатима татар егітлеріне кеуге шығып өз ғойлайларын құрған. Инді бүгін үш анықлары да істел янында қошық сұрый. Хайыр, олар қошық қына сұрап қалмайлар, кешлерін әби бабайыны жырлап шоқландыраларды. Вайы балы бәлім, вайы балы бәлім, аги дәлірін қамышы, анна ратта. Өзіле өзік, жырлата, елата. Көңілі түшкен минутлардағы нәтігілі, тұрмышында шоқлықлы вақиға болса да, Өмер тау башындағы әти әнесі жерленген зиратқа келе. Білген дағаларыны ұқып, көңілімнен олар білен сейлешіп қайтсам, ерекке рәхәт бола. Ішім оңады Өмер Хажи. Әр вақытта да, неше әтірге, порядочны мен боларға, неше әтірге, алдамасқа кешені, әр вақытта да, порядочны боларға. Неше әткенде приветливый боларга, халыкка матур боларга, неше әткенде акыллы торуга, башларга Худай насип итте, бизне неше әткенде өрәттеләр шуларга. Ә
Шуның белән, хөрмәтле тамашачылар, безнең эфир вакыты азагына якынлашты. Сезнең белән киләсе тапшыруларга кадәр сау булашабыз. Исән-имин, саулыкта яшәгез.